Сәлем, қызлар, малалар. Сіз әкиет тыңларға әзірме? Бүгін мен сізге Піснек білән Тышқан турында әкиет сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Тайгадағы ағаш башында бір сұп-сұры Піснек яшәгән ди. Ә моның күршесендә ағаш төбендә Тышқан оя корган. Тышқан жәй буе арлы-бирле шабып, кышка ризык әзерләгән. Ә Піснек ағаш башында шырык-шырык килеп очып йөргән. Менә салкын кышта җиткән Тышқан җылы оясына кереп яткан. Ә менә Піснек суыкта калган. Тышқан оясыннан башын чыгарып Піснеккә эндәшкән. Туңасыңмы күрше, дигән ул. Өйе, дип томшыгын шакылдаткан Піснек. Ялгыз яшәү кыен икән. Тышкан дус, әйдә бергә яшик, дигән ул. Тышкан Піснекне үз өенә алып кереп, аның тамагын туйдырган. Алар шулай бергә яши башлаганнар. Тышканның оясында җылы, ашарга да күп икән. Матур гына кыш чыкканнар булар. Яз җитүгә Тышканның оясында ризык беткән. Әйдә, килешкән идек бит. Хәзер синең өйгә күчик, синең ризыкны ашык, дигән Тышкан Піснеккә. Піснек оядан чыккан да агач башына очып менгән. Ә Тышкан җирдә калган. Піснек куңган да агач кайрысындагы шәерне томшыгына җыя башлаган. Томшыгына җыйган да җирдә аткан. Тышкан шәерне авызына кабуга, аңкауы шатнап ябышкан. Тышкан шылды-шылды Піснекне чакыра икән. Төш әле тизрәк, төш, әйтәсе сүзем бар, дигән Тышкан. Піснекнең очып төшү булган, ачуы килгән Тышкан аның түшін тырнап та алган. Піснекнең түшеннән кып-кызыл кан саркып чыккан, һәм ул очып киткән. Менә шушы көннән башлап Тышкан бер үзе генә яши ди. Ә Піснекнең түше кызыл булып калган. Бүгенгә шулар, дуслар, сезнең дус тату булуыгызны теләп, бүген мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!